Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Анда барма, мында бар. Башыга боз сөңгесе төшмәсен. Около воронки сосульки сбейте. Вот молодцы. Казанда боз сөңгеләре белән ничек көрәшәләр? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Урыс телен якларга, экстремистларны таптарга. Проблем существует достаточно много. После того, как распался Советский Союз. Казан федераль университетында яңа ачылган Урта Азияны өйрәнү институты нәрсә белән шөгыльләнәчәк? Айза Шаймарданов. Сораулар күп, җаваплар бармы? Әлбәттә, һәрберсе җавап алыр. Гомумән инде без аны барыбер дә ул рекомендацияләрне тагын бер анализлап эшләргә тиеш булабыз. Бүген кайнар линия буенча күпчелек нинди сораулар яңгырады? Шулпан Касыймов да тыңлады. Җырлыйлар да, эшлиләр дә. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов безнең заман фестивале җиңүчеләре белән очрашты. Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Түбәдән кара боз сөңгеләре төшә, аяк астында бозлавык, шәһәр урамнарыннан йөрү куркыныч аттракцион сыман. Административ техник инспекция генә ел башыннан 331 кагыйдә бозу очрагы теркәгән. Алар түбәдән кар һәм боз сөңгеләрен чистартмау һәм ишек алларын тәртиптә тотмауга бәйле бик күп кенә беркетмәләр төзелгән. Тулырак халдагы материалда. Около воронки сосульки сбейте. Вот молодцы. Йорт тирәсе чылгап алынган, куркынычсызлык таләпләре үтәлгән. Казанның Киров районында альпинистлар боз сөңгеләре һәм түбәдә җыелган кар белән көрәшә. Сергей Максимовның мондый карлы кышны беренче күрүе. Честно говорю, снежный, я никогда столько снега не видел. Поверьте. Работы очень много. Очень. С крыши сбрасывают, и это сугробы вот такие, по ним ползаем. Мы довольны нашими дворниками. Вот если бы еще вот тут, конечно, подчищали, вот не пройти. Түбәдән төшкән карны да чистартырга кирәк. Өстә альпинистлар асталарны урам җыештыручылар алыштыра, аңарчы әбиләрне кул биреп чыгаралар. Килерлек хәл түгел, менә бу видеодан күренгәнчә түбәдән төшкән кар чак кына аста торган иратны күмеп китми. Вакыты шундый, яз килә, боз өри. Опасно, конечно, опасно. Аяк аслары опасно җиргә хәзер. Аяк аслар тоя. Бозлавык чорында тән җәрәхәтләре алучылар бермә-бер арта. 7нче сырхауханәгә генә февраль аенда 10 кеше аяк кулларын сындырып, 20-че бәрелеп имгәнеп, сеңер тартылып килгән. Если сосулька даже не очень большая падает с большой высоты. Боз сөңгесе кичкенә генә булса да биектән төшкәндә бик көчле җәрәхәтле. Умырау сөяге сынарга, баш мие селкенергә мөмкин. Алар бик озак дәвалана. Илмира Камалетдинова үз йортының ишек алдында боз сөңгесе төшеп башын тишә, аңын югалта. Шоп иттереп төште дә басылды башымда. Бомырык. Кешеләр чакырды скорыйны. Хәзер карыйм инде башым тишкәч. Айруча балконнардан сакланырга кирәк. Коммуналь хезмәтләр бозны түбәдән генә чистарта, фатирларга керә алмый. Алар өчен хуҗалары җаваплы. Ягъни мәсәлән, сезнең балконыгыз менә шушы йорттагы сыман җәяүлеләр юлына карап торса, аның өчен сез җавап тотасыз. Күргәнегезчә, боз сөңгеләре нәкъ менә миңа карап тора. Әгәр дә кеше узып барышлый, алар аның өстенә төшсә һәм ул җәрәхәтләнсә, фатир хуҗасы гаепле булып калачак. Шуңа да мондый йортта яшәүчеләрнең күбесенә хат килгән. Балконнарыгызны тәртипкә китерегез дип. Әлегә бу фатир хуҗаларын җаваплылыкка тарта алмыйлар. Штраф салуда кыен, чөнки куркынычсызлык сагында Казанның административ техник инспекциясе тора. Алар вазифаи һәм юридик затлар белән генә эш итә. Собственниками немножко проблематично, потому что... Фатир хуҗаларының шәхси мәгълүматларын карый алмыйбыз. Алар үзләре аңлап, кеше куркынычсызлыгын кайгыртып, балконнарын чистартсыннар иде. Сәлимҗанов урамындагы 19-нчы йортның торак милекчеләре ширкәте рәисе җаваплылыктан кача алмаячак. Инспектор түбәдән салынып торган боз сөңгеләрен фотога төшереп беркетмә тезеде. Ел башыннан 331 шундый кагыйдә бозу очрагы теркәлгән. Вазифаи һәм юридик затларга 15 меңнән алып 500 мең сумга кадәр штраф каралган. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә яз башлана, гадәттәгечә яңа ай ил халкы тормышына үзгәрешләр алып килә. Законнарда каралган өр-яңа таләпләр, шулай гамәлдәгеләренә дә түзәтмәләр кертү ул гадәти күренеш. Мәсәлән, торак коммуналь хуҗалык тармагында эшләүчеләргә халыкка якынрак булырга туры киләчәк. Яңалыкларны Гөлнас Сайфетдинова барлады. Можно к вам? Кергәч исәнләшергә онытсаң да аяк киемеңне алыштырырга онытма. 1 марттан авария диспетчерлык хезмәтендә эшләүчеләр үзе белән бахил алып йөрергә тиеш. Әле исем фамилиясе, идарә компаниясе язылган бейджда булсын. Бу торак коммуналь тармакка кагылган яңа кагыйдәләр. Алар буенча авария хезмәте диспетчеры шалтырату я интернеттан килгән мөрәҗәгатьләргә 10 минут эчендә җавап бирергә тиеш. Билгеле бер җитешсезлекләрне бетерү өчен дә төгәл вакыт чикләре кертелә.
Үз йортын төзергә җыенучыларга төзелеш турында яңа законга күз салырга кирәк булачак. Әгәр торакның биеклеге 20 метрдан артмаса, аны милек итеп теркәү тәртибе гадиләшә. Ә менә дачасы булучыларга киресенчә 1 мартта амнистия тәмамлана. Для тех граждан, которые не успели оформить свои документы, Гаризаны 1 мартка кадәр тапшырып өлгермәсәгез дә артык хафага бирүле кирәкми. Җир участокларына хокуклар саклана, йортларны теркәү мөмкинлеге булачак. Бер генә аерма бар. Корылманы кадастр исәбенә куеп рәсмиләштерү өчен документларны әзерләү формасы гына үзгәрә. Яңа кагыйдәләр автомобиль йөртүчеләргә дә кагыла. Әгәр юлда сары төстәге шушындый билге күрсәгез, анда туктап торырга ярамый. 1000 сумлык штрафлар киләчәк. Марттан бу кагыйдә буенча күзәтү камералары эшкә алына. Юлда очраган һәр автобус лицензияле булачак. Пассажирлар йөртүгә кагылышлы яңа кагыйдәләр дә гамәлгә керә. Моңа кадәр предприятиеләр транспортны үз максатларына куллана алса, хәзер лицензия буенча гына эш итәчәк. Искәрмә бар, ашыгыч ярдәм, авария хезмәтләре, кораллы көчләр, Росгвардия тикшерү комитеты автобусларына. Тәмәке тартучыларга да яңалык, хәзер аның һәр кабы кагаз түгел, электрон марка белән булачак. Чиплаштыру ялган продукциядан саклар дип өметләнәләр. Җаваплылык җитештерүчеләр һәм импортка җибәрүчеләргә ята. Гөлназ Сәйфетдинова, Рамил Шайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Үзәк Азияда барган хәлләрне тирәнрәк өйрәнә башлаячак. Бүген Казан федераль университетында шундый тикшерү институты ачылды. Төрле илләрдән галимнәр, сәясәт белгечләре төп проблемалар буенча фикер алышты. Уртак мәсьәләләр шактый. Мисал өчен миграция агымнары, террорчылык белән көрәш, элекеге Совет республикаларында рус теленең юкка чыга баруы. Бу проблемалар никадәр кискен торуын исә Айзат Шаймарданов ачыкларга тырышты. Үзәк Азияны өйрәнү институтының нәкъ Казанда, Казан федераль университетында яшәү ул бер дә очраклы түгел, чөнки Татарстанда яшәүче мигрантларның төбелеше нәкъ Урта Азия вәкилләре тәшкил итә. Хәзерге вакытта Татарстанда мигрантларның саны инде 300 мең тирәсе. Мигрантлар гына түгел, Татарстан белән Үзәк Азия арасында мөнәсәбәтләр көчәя бара. Шуңа да фәнни яктан багланышларны көйләү аеруча әһәмиятле. Үзбәкстан, Казакстан, Таҗикстан, Кыргызстан нәкъ шушы илләрдәге процессларны өйрәнәчәкләр. Монда икътисади, мәдәни мөнәсәбәтләрне ныгытырга, урнаштырырга дип, шундый максат дип куела дип уйлыйм. Очрашуда институт шөгыльләнәчәк төп мәсьәләләрнең берсе ул террорчылыкка каршы көрәш. Таҗикстаннан килгән галим сүзләренчә, экстремистлар Үзәк Азияга якынлаша, аннан Россиягә дә ерак калмый. Безнең шик буе сакчылары халыкара террористик оешмаларның вәкилләрен күрә. Үзәк Азияның көньягында тотрыксызлык дугасы булдырылган. Бу уңайдан ислам проблемаларын тикшерәчәкләр. Татарстанга килүче мигрантларның күпчелеге дә бит татар мәчетләренә йөри. Эшкә дин әһелләрен дә җәлеп итмәкчеләр. Алар безнең вагызлар, безнең татар телендә булуын бик хуплыйлар һәм татар телендәге булган вагызны аңлавын ассызыклар. Үзләре аңлауларын ассызыклап безгә рәхмәт сүзләре әйтәләр. Фәнни үзәктә әлегә 3 кеше генә эшли. Аның фәнни программалар директоры итеп сәясәт белгече Андрей Большаков билгеләнгән. Аның сүзләренчә, Үзәк Азияда рус теленең куәтен кимүен дә өйрәнергә кирәк. Молодые поколения не владеют русским языком. Үзәк Азияда яңа буынның рус телен белмәүе зур проблема китереп чыгара, чөнки Россиягә мигрантларның күпчелеге шул илләрдән килә бит. Үзәк Азияда рус теле кайтарылудан һәркем отаргана иде. Үзәк Азияны тикшерү институты белгечләре һәр проблеманы фәнни яктан өйрәнәчәк. Үзләре генә түгел, Үзәк Азия галимнәре белән бергә эшләргә җыеналар. Айзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Азия илләренә очу өчен Кытай үзенең һава киңлекләрен ачачак. Әле бүген иртән генә меңләгән Россия туристы Бангкок аэропортында калырга мәҗбүр иде. Таиландтан Мәскәүгә һәм Санкт-Петербургка рейсларны тоткарлаганнар. Һиндстан белән конфликт чыгу сәбәпле Пакистан һава киңлекләрен япкан. Екатеринбургтан да йөзләгән турист кичә Таиландка оча алмады. Росавиация альтернатив маршрутларны эзләү белән мәшгуль булды. Нәтиҗәдә иртәгә иртәнге сәгать 7-дә Россия туристлары Кытай һава киңлекләре аша кайта алачак. Скорее всего, там татарских туристов нет. Араларында татарстанлылар юк, чөнки безнең Казан белән Таиланд арасында турыдан-туры рейслар бар. Татарстанлылар шулай өчен. Санкт-Петербургка шабаручылар юктыр дип уйлыйм. Социаль ипотека программасында катнашучылар күтәргән проблеманы президент игътибарсыз калдырмады. Бу хакта Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Күптән түгел торак фонды социаль ипотека буенча фатир алучыларга займ бирүне туктаткан иде. Ул ана капиталы булганнар өчен генә калдырылды. Яңалык халыкта зур ризасызлык уятты. Алар фатир бәяләре артудан куркып, Рөстәм Миннехановка мөрәҗәгать юллый. Рустамом Нургалевичем дано поручение. Рөстәм Миннеханов әлеге мәсьәләне өйрәнергә кушты. Фатирны займга бирүне туктату эше анализланачак. Шуннан соң бу мәсьәләне шәрехләячәкбез.
Татарстанның сүзен ишеткәннәр Россия төзелеш министры эскра счетка күчерү буенча кайбер проектларга ташламалар ясаган. 30%ка әзер йортларны, шулай ук өлешләп түләү юлы белән сатылган фатирларның 10%-на яңа үзгәрешләр кагылмаячак. Йортлар салу буенча яңа таләпләр җәйдән гамәлгә керәчәк. Халыктан җыелган акча төзүчеләргә түгел, банктагы махсус исәп-хисап счетларында торачак. Бу мәсьәләне Иннополиста узган ил президенты катнашындагы Россия Дәүләт Советы утырышында да сөйләштеләр. Мы, в общем-то, считаем, что это достаточно серьезная и внушительная поддержка в данном случае. Бу төзелеш өлкәсендә зур ярдәм булып тора. Җир участогы бирелгән очракта төзүчеләр проблемалы йортларны төзеп бетерергә ышандырды. Казанның Горький шоссесы янында яңа юл салу буенча әзерлек эшләре инде башланды. Бу хакта Татарстан президенты матбугат хезмәте җитәкчесе урынбасары Лилия Галимова хәбәр итә. Әлегә төзелеш турында сүз бармый ди ул. Казан хакимияте дублер юлга керү урыннарын ызанларга тотынган. Ул бистәләр аша узачак. Шул уңайдан хәзер халык белән очрашалар. Киләчәктә Алмаш юл Киров районындагы Горький шоссесындагы бөкеләрдән арындырыр дип көтелә. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдағы минутларда. Зур сәхнә турында хыялланасыңмы? Тавышы матур, татар теле камил, әтис кыяфәте килешле булырга тиеш. Каушадым дигән сүз каушалып булмас, ул бик кат каушадым. Болгар радиосы кастинг игълан итте. Аның барышын Люцианат Фулинда күзәтә. Флористлар нинди мөһим ярышларга әзерләнә? Она не капризная, у нее очень тонкий ствол, с ней очень легко работать. Алтын кагыйдәләр нидән гыйбарәт? Ярышка әзерлекне Руслан Хыйныкта күреп кайтты. Бүген республика президенты Ростех дәүләт корпорациясенә махсус химия һәм сугыш кирәк яраклары кораллану кластеры индустриаль директоры белән очрашты. Рөстәм Миннеханов, Сергей Абрамов Татарстанның оборона сәнәгате комплексы үсеше хакында фикер алышты. Нигездә гражданнар өчен югары технологияле продукция җитештерү турында. Хезмәттәшлек юллары хакында Рөстәм Миннеханов бүген Американың Потамак и ВОЗ-Ю югары уку йортлары җитәкчеләре белән дә сөйләште. Аларның вәкилләре белән президент узган елның октябрендә Сан-Францискода очрашкан иде. Ул чакта алар Казандагы Тизби базасында пилот проектын эшләтеп җибәрергә килештеләр. Бүгенге очрашуда моның өчен эшче төркем булдырырга карар кылынды. Ул программаны өйрәнү һәм Россия шартларына яраклаштыру өчен кирәк. Исегезгә төшерәбез, Тизби белән Потамак университетлары арасында 2 диплом системасы эшли инде. 2 сәгать эчендә 50-дән артык шылтырату, кайнар элемтә телефоны 1 минутта тынып тормый. Барлык сораулар хатын-кызлардан сәламәтлек, социаль яклау һәм балалар темасын күтәрәләр. Бүген шундый кайнар линияне Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берләшмәсе, Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле, сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре оештырды. Когда я была беременна, я пошла... Эльвира кайнар линия телефонына иртүк шалтырата. Екле вакытта хатын-кызлар консультациясына баргач, табиб үзен бик дөрфа тотты ди. Мондый мөнәсәбәттән соң түләүле медицина үзәгенә мөрәҗәгать иткән. Ә бит барысының да мондый финанс мөмкинлеге юк ди яшәни. Минем проблеманы бүген ишеттеләр. Бу сораулар хәл ителәр дип уйлыйм. 2 сәгать эчендә 50-дән артык шалтырату. Күбрәк авыл җирлекләрендә яшәүчеләр актив. Район үзәкләрендә бала тудыру йортлары ябылу, укучыларның күрше авылларга йөреп укуы һәм сәламәтлеккә кагылган сораулар бихисап. Хатын-кызлар үзенең исәнлеге, саулыгы турында, сәламәтлеге турында, бала табу турында шалтырата. Белеме җитми, мәгълүмат юк. Ничек, кайда бу проблемаларны чишәләр, нинди специалистларга, нинди врачларга барасы, алар юк та әле кайбер районнарда. Интернет заманы булса да хатын-кызларга мәгълүмат җитми. Алар табиб ярдәменә, белгеч киңәшенә мохтаҗ ди шалтырату кабул итүчеләр. Шулай ук эшкә урнашу мәсьәләләре турында борчулар да җитәрлек. Һәр сорау кәгазьгә теркәлеп бара. Белгечләр шунда ук киңәшләрен дә бирә. Мөрәҗәгатьләр берсе дә җавапсыз калмаячак диләр. Карабыз нинди районнар күбрәк килде, аннары ниндер, может быть, законнарга или постановлениеләргә карарга ниндер дополнительно үзләшүләр кирәк кертергә, без аны бөтенесе карыйбыз. Тагын бер мөрәҗәгатькә аерым басым ясалды. Гүзәл затларның проблемалар турында телевидениедә аерым тапшыру ясауны сораганнар. Иң мөһиме ул 2 дәүләт телендә дә булырга тиеш диләр. Әлбәттә инде һәр хатын-кызны үзенең сәламәтлеге кызыксындыра һәм бүген бирелгән сорауларның күпчелеге дә әнә шул хакта. Статистика күрсәткәнчә, узган ел төрле авырулардан 70 меңнән артык хатын-кыз һәлак була. Беренче урында яманшыш, икенче урында аш кайнату системасы, йогышлы авырулар һәм әлбәттә инде үпкә авырулары. Чулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Fikir алышу үшін очраштылар. Бүгін Дәүләт Советында қоты күнкүріш қолдықларын эшкәртү һәм Шүпшар яндыру заводы төзү буенча түгәрәк өстәл узды. Аны КПРФ фракциясе оештыра. Fikir алышу үшін жауаплы министрлык вәкилләре Казанның башкарма комитеты эшмәкәрләр, экологлар, җәмәгать эшлеклеләре җыелды. Алар әлеге тема буенча үз фикерләрен җиткерделәр, шулай ук яңгыраган сорауларга җавап та бирделәр. Этот вопрос требует обсуждения. Бу мәсьәләләр буенча сөйләшергә кирәк. Карарлар җитәкчелек тарафыннан кабул ителгән. Хәзер җәмәгать тыңлауларында, халык җыеннарында да карала. Алар Дәүләт Советы эшчәнлегенә дә кертелгән. Комитетта берничә утырыш узды. Таушы матур, татар теле камил, төс кыяфәте дә килешле булырга тиеш. Болгар радиосы яшь алып баручылар сайлый. Аудио язма һәм резюме кабул итү инде төгәлләнде. Хәзер беренче турны узганнар радионың үзендә сынала. Бүген микрофон каршында яшьләрнең имтихан тотуын безнең хәбәрчеләребез дә күзәтте. Кызлар, сез әзерме? Әйе. 5 минуттан башлыйбыз. Вилдан бүген кастингка чакырылган 4 кешенең берсе, Орша егете. Ничек әзерләнәсез бүгенге конкурска? Менә тавышымны килем. Ни өчен дигәндә, чөнки радиода бит инде тавыш иң мөһиме. Шул иптәш булмаган иптәшләрне иптәш итәргә кирәк, иптәшләр. Нәрсә булды соң бу? Тиз әйткәч, мин үземнең дикциямны шомартам, чөнки кастинг битәсебез бар. Монда баспаралар менән бу ничек? Нормально ма? Әзрәк төшеримме? Студия әзер, микрофоннар көйләнгән, бирем гади. Үзең белән таныштыру, текст уку һәм берәр темага әңгәмә кору. Беренче тапкыр каушыйлар. Язның җылы матур көннәрендә уңышлар һәм уңышлар телим. Хәерле иртә, хөрмәтле казанлылар. Нихәле дилә, каушадыңмы? Каушадым дигән сүз каушау булмасы, ул бик кат каушадым. Дулкынлану гаҗәп түгел, микрофон каршында һөнәре буенча энергетик, режиссер һәм төзүче. Илфар ничегрәк кызларыбыз? Беләсеңме, менә миңа гел әйтәләр иде инде берәр эш эшли башласаң, бу сиңа микрофон тотып утыругына түгел инде дип. Ләкин чынбарлыкта микрофон каршына килеп сөйләү, ул бер КамАЗ бәрәңге бушатканнан да авыррак булып чыга. Яшьләргә таләпләр югары, тәҗрибәле диджейлар кайбер серләре белән уртаклашты. Җир китмәскә мөмкин, компьютер китмәскә мөмкин, синең реакцияң шәп булырга тиеш. Сибур җәмгыяте президенты Дмитрий Конов Бүген радиога эшкә алганда төс кыяфәткә дә игътибар зур. Без сөйли торабыз, инде безне менә турыдан-туры эфирда Болгар радиосы сайтында карап тора. Радио тыңлаучыларыбыз шуңа күрә төс кыяфәткә дә әлбәттә игътибар итәчәкбез. Әлеге конкурска нәтиҗә март ахырында ясалырга тиеш. Җиңүче 2 булачак, бер егет һәм бер кыз. Һәм алар якын киләчәктә нәкъ шушы студияда алып баручы буларак үзенең лаеклы урынын алачак. Лейтенант Фулин Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Луна хәзер Казанда яшәячәк. Чаллыдагы наркотик сатучыларны тоткарлаганда табылган юлбарыс баласы Башкала зоопаркына күчерелде. Рөстәм Миннеханов үз инстаграмына бик матур видео язма сала Казанның зообакчасына китерелгән ерткыч тирә юнен өйрәнә. Күренеп тора, аңа монда һәр нәрсә яңа һәм бик кызык, искизгә ширик. Луна кушаматлы юлбарысның циркка китү куркынычы да бар иде, тик җәмәгатьчелек соравы буенча Рөстәм Миннеханов аны Казанда калдырырга киңәш итә. Президентның инстаграмында бүген юлбарыс кына түгел, республиканың иң тырыш егет кызлары белән фотосы да чыгарга мөмкин. Бүген ул безнең заман фестивале лауреатлары белән очрашты. Иң активлар оннан рәхмәт хаты алды. Безнең заман проекты яшьләр өчен иҗат кына түгел, шәхес буларак үсү мөмкинлеге дә. Фестиваль аларны ничек үзгәртүен очрашуда Фәрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Хөкүмәт йортында бүген түрәләрнең нытыклары түгел, халык җырлары яңгырый. Безнең заман фестивале лауреатлары президент өчен җырлый. Рәхмәт, большое спасибо. Очень достойно. Залда җырчы, биюче яшьләр, алар хезмәт куйган предприятие җитәкчеләре, министрлар утыра. Безнең заман Татарстанда 6 ел рәттән узган, абруе елдан-ел арта. Есть молодежь, есть традиции, есть вот этот статус и престиж рабочих профессий. Но рабочий человек — это не только человек, который находится на работе. Фестивальдә катнашу тормышларын үзгәртә. Республика күләм чараларда чыгыш ясыйлар, гастрольләргә йөриләр. 6 ел эчендә безнең коллективта үзара өйләнешеп, 3 гаилә барлыкка килде һәм 7 сабый дөньяга аваз салды. Демографиягә да файдасы бар икән бит. Фестиваль лауреатларын быел булачак World Skills чемпионаты тантаналарында катнашырга, үз билгесе, медальләрен булдырга, популяр итү өчен рекламаларга. Трибунадан әнә шундый фикерләр яңгырады. Оешма җитәкчеләре исә яшьләрнең сәхнә тормышы белән кайнавына каршы түгел. Вакытын таба булган кеше, ул организованный кеше. Ул үзенең эш сәгатьләрен тормышка шулай итеп бүлә, ул барысына да җитә.
Татэнерго командасы иң активлардан санала. Бер кайчан сәхнәгә чыкмаганнарда безнең заманда ачыла. Биемим, җырламыйм. Килдем, чакырдылар, бие башладым. Яңа бие башлады. Бүгенге көндә 7нче безнең заман фестиваленә әзерлек бара. Максат моңарчы катнашмаган предприятие оешма яшьләрен җәлеп итү. Әлегә транспорт, авыл хуҗалыгы төзелеш өлкәсендәге яшьләр пассив. Аларның әзерләнергә вакыты бар. Сайлап алу зона турлары сентябрьгә, ә гала концерт ноябрьгә билгеләнгән. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казанның алтын куллы яшьләре WorldSkills'ның ил күләмендә май айында узачак чемпионатына әзерләнә. Көлетләрдә күнегүләр бара, шуларның берсе чын чәчәк остаханәсенә үрелде. Яшь флористлар көненә ничә букет ясыйсын, бу хакта тулырак Руслан Хөснетдинов. Самый простой цветок в работе – это роза. Она не капризная. Камиля Бахаудинова чәчәкләрнең күзләре бәйләнгән килештә таный ала, чөнки үзебездә үскән һәм экзотик гөлләрдән букетларны 10 яшьтән ясый. Бу эшкә аны әнисе өйрәткән. Хәзер иң якын кешесе һәм мөгаллимнәре биргән белемне практикада куллана. Май айында ул WorldSkills милли чемпионатында катнашачак. 8 этапта осталыкны күрсәтергә кирәк була. Самое сложное работать, наверное, с экзотическими цветами. Букетны дөрес итеп җыю өчен бик күп белем кирәк. Экзотик чәчәкләр белән эшләү аеруча катлаулы, чөнки ул формасы буенча җайсызрак. Ләкин тырышсаң, аларны да матур итеп ясарга була. Күллият хәзер чәчәк остаханәсен хәтерләде. Роза, орхидея, тюльпаннарда матурлык тудыралар. Чемпионатта катнашучыларга барсына да бер төрле чәчәкләр тапшыралар. Һәр кеше үз фантазиясына таяна. Чәчәк кибетләрендә тәҗрибәле флористлар әлеге букетны 15 минут эчендә җыйса, WorldSkills чемпионатында катнашучыларга аны башкару өчен 2 сәгать вакыт бирелә. Кибетләрдә чәчәк сатып алырга күндерсәләр, WorldSkills чемпионатында инде моны эшләү бөтенләй мөмкин булмаячак, чөнки бәяне тәҗрибәле белгечләр бирә. Һәр чәчәк үз урынында булырга тиеш. Флористика компетенциясендә уңышлар да бар инде. Узган ел Будапештта үткән Евроскиллс чемпионатында Россия 2нче урынны яулый. Финляндиядән генә калышалар. У нас было 6 заданий. Барлыгы 6 бирем иде. Туй букетына кадәр ясадылар. Гомумән флористика күбиләрдә бик популяр санала. Шунсы кызыклы, Европада бу һөнәр буенча егетләр дә күп эшләй. Россиядә бу һөнәрне әлегә егетләр сайларга ашыкмый, эшче һөнәрләрне милли чемпионат аша популярлаштырырга өметләнәләр. Руслан Хөснетдинов, Ринат Васиков, Яңа Гасыр каналы. Бәхеттән елыйлармы, әллә инде кайгыданмы? Заманча сәнгать галереясы бүген күз яше белән тулды. Татарстанда яшәүче халыклар үзләренең кыз озату юллары белән таныштырды. Җыр сүзләрен, көйләрне студент фольклор ансамбльләре экспедицияләр вакытында тапкан. Яшь киленнәр ни сәбәпле елаганын Раила Вәлиуллина белеште. Яңа тормышка күз яшьләре аша. Үз тоеңда балавыз сугы хәзер начар фал саналса да, борынгы заманнарда кыз елату аерым бер йола булган. Кәләшнең аш язмышын иптәш кызлар да уртаклаша. Кемгәдер ата-ана йортыннан аерылу кайгысын ялгыз кичерергә туры килә. Анастасия Ермакова Югары Ыслан районындагы Ключичи авылындагы кызларның ничек елаганын тасвирлый. Сүзләрне районнарга экспедиция вакытында тапкан. Исполнительница этого причета рассказывала, что... Шушы җырны башкарган апа иртәнге 4-тә торып, әти-әни уянганчы үз алдыма әлеге сүзләрне кабатлый идем дип сөйләде. Тәрәзә янына баса идем дә, елый идем ди. Күңелдәгенең барсын да иптәш кызларга сөйләп бетереп булмый бит. Әгәр дә кыз үз туенда еламаса, димәк ул ата-анасына карата рәхмәтсез. Күз яше туган йорт булсагысын атлап чыгуга тама икән, килен булачак кайнанасын яки киявен яратмый. Шулай булгач кызлар ни сәбәпле елый икән соң? Мәхәббәт дигән сүз булмаган. Күбесенчә анда акчага карап, калымга карап, кешенең данлылыгына, үзенең эшенә карап чыгартырганнар балачагаларны. Шуңа күрә бик авыр булган. Шуңа күрә дә балалар яшь менә шул елау барлыкка килгәндер дип уйлыйбыз. Һәр милләтнең үз үзенчәлеге, әмма шунысы уртак: елап, кәләш үткән тормышы белән саубулаша, киләчәккә бар кайгыларын артта калдырып атлый. Татар һәм мишәр кызларының кияүгә чыгыр алдыннан бер тулымнарын бүлеп, икедән үрә торган булганнар. Бу киләчәктә кызның бәхете парлы булсын дигән максаттан эшенә. Шуннан соң хатын-кызлар чәчләрен гел икедән үреп, аны шулпы белән бизәп яшәргә тиеш булган. Хәзер туйда яшь кәләшләр бары бәхеттән генә елый. Шулай да борынгы йоланың югалуы гаилә кыйммәтләренә дә йогынты ясый. Еш кына әниләр дә әйтәләр: "Соң җанакаем, син йөргәткәнмени?" Менә бу мәсьәләләр элеккегә дип менә шушы кыз елатулар контекстын карасак, аларның эштәлеген карасак, ул бөтенләй күз алдына китерелмәгән. Аш булган җирендә таш булып ят гыйбарәсе бүген кыйммәтен югалтса да, иң мөһиме яшь киленнәрнең киләчәге якты булсын. Раила Вәлиуллина, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.
Чыгарылышыбызны гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Софинун дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Акбар, синде икенче матч рәттән тамашачыларын сөендерә алмый. Синдә инде кызыклы мәгълүмат бармы бүген юкмы? Хәерле кич, Фәнис, безнең менә бүген волейбол үсеш турында фикер алыштылар. Волейболны паркетта, кумда гына түгел, киләчәктә Кордада хәтта волейбол уйнаячаклар. Ышанып калабыз, безнең яңа чемпионнар барлыкка килер дип. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Ышанычлы хож операторы Думырты хождан, хож һәм гомрә, кулай бәяләрдән. 8800-555-92-10. 8800-555-92-10. Казан! 2 марттан 10 мартка кадәр 9 көнгә 12 залында. Чамай бандысы килә. Просто покайфуем и все. Көтеп каламыз сезне. Наркологический центр «Лотосмед». Комплексное лечение алкоголизма, комфортный стационар, амбулатория. Санаторий Чувашия. Лечение и профилактика на основе минеральной сероводородной воды и питьевой минеральной воды для заболеваний желудочно-кишечного тракта. Прогулки на лыжах, катание на лошадях в Сосновом Бору. Санаторий Чувашия. Мир здоровья и красоты. Канавто освобождает склад автомобилей «Лада» 2018 года. Последние 63 автомобиля «Лада» с максимальной выгодой до 185 тысяч рублей. Канавто, Сибирский тракт 48, 239 77 27. 30 марта, 18:00. Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу «Балет Тодес», звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте urazova.ru, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. Без возрастных ограничений. Волейболны паркетта, кумда гына түгел, хәтта Кордада уйныйлар. Татарстан волейбол федерациясының еллык хисап конференциясы үтте. Онда әлеге командалы спорт түрен тагында киң җәелдерү буенча фикер алыштылар. Волейбол чагыштырмача күп чыгымнар таләп итми торган спорт төрләренең берсе. Туп һәм сетка бар икән, команда туплап көч нашырга була дигән сүз. Бары тик игътибар һәм кешеләрне әлеге төргә җәлеп итә белергә генә кирәк. Татарстанның волейбол федерациясе белән дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин идарә итә. Алга таба мәктәп укучылары арасында ярышлар оештыру һәм кышкы волейболны үстерү максаты куелды. Мы школьный волейбольную лигу делаем. Мы одни из первых в стране идем на этот шаг. Понимаю, что это вот в длинной цепи работы, значит, наших федераций. Волейбол белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Соңгы 5 ел эчендә Татарстанда 346 ачык спорт мәйданчыгы төзелгән. Динамо Казан хатын-кызлар һәм Зенит Казан ир-егетләр коллективы әлеге төр белән мавыгучыларга үрнәк булып тора. Зур җиңүләргә ирешүдән тыш әлеге командалы спорт түрен масса күләм киң җәелдерү максатында куела. Азнакай районында спорт белән мавыгучы авыл командалар арасында спартакиада үтте. Азнакай районының Шубар Абдул авылында кышкы спартакиада үтте. Авыллар арасындагы мондый спорт чарасы 8нче тапкыр оештырылып килә. 27 авылдан мавыгучылар командалары килгән. Катнашучыларны Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Алар 15 төрдә осталыкларын күрсәтте. Аркан тарту, тизлеккә утын кисү, шахмат, гер күтәрү, көрәш һәм башкалар. Мавыктыргыч кискен ярышларда гомуми команда исәпләре буенча Актүбә һәм Әгерҗе вәкилләре җиңүчеләр булып танылды. Көмеш медальләр Кәкрилга командасында. 3нче баскычта Урманай коллективы. Һәр спорт төрендә җиңүчеләр истәлекле бүләкләргә ия булды. Иң мөһиме бу кешеләрне ачыклаудан тыш актив ял итү һәм күңел ачу чарасында иде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез, сәламәт тәндә, сәламәт акыл, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күбәй телисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Данил сызык master.rf. Телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта. Бөгелмә баулы Азнакайда карлы, 1 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Таныш Алабугада кар яучак, 0 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскида кар булу ихтимал, 1 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Орчак, Укмара, Балтачта сүрән көн көтелә. Шулай ук карлы, температура 1 градус салкын. Болгар бу Чүпрәледә кар булу мөмкин, температура 0 градус. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда синоптиклар карлы көн вәгъдә итә. Температура да шундый ук 0 градус. Алда көннәрдә бераз гына суыта.
Агрозапчасть М сәүдә йорты трактор, комбайн һәм авыл хуҗалыгы техникасы өчен запас частьләр тәкъдим итә. Әлеге оригиналь запчастьләр кулай бәядән җитештерүче заводтан кайтарыла. Агрозапчасть М сәүдә йорты сезгә ныклы терәк булырга әзер. Ваш железный помощник трактор сломался и работа простаивает? Спешите к нам! Запчасти к тракторам, комбайнам и другой сельхозтехнике по выгодным ценам. В торговом доме «Агрозапчасть М». Телефон в Набережных Челнах 53 70 80. Башкалабызда да корлы, температура 0 градус. Көн яктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы трөкмеш баганасының 734 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача думаллыгы 92%. Магнит бураны булу ихтимал, үзегезне саклагыз. Әлеге сәгатькә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шихапова таныштырды. Алда көнегез уңышлы үтсен, сау булыгыз.